296 хадис Анил Касим ибн Мухаммад. قال زعم عبد الله بن حنزلة أن عبد الله بن عبد الله بن أن عبد الله بن سلام مر في السوق وعليه حزمة من خطب فقيل له أليس الله قد أغناك عن هذا Бер вакыт Габдуллах ибн Сәлам базардан үтеп бара. Базардан үтеп бара. Һәм аның иң башында, ягъни баш өстендә утын бәйләнгән утын иде. Утын бәйләп, ягъни үзенең өстендә алып барды ул. Факил ләху һәм аңа шул вакытта кешеләр әйттеләр, сине Аллаһ шушы гамәлдән азат итмәдемени? Ягъни бу сүзләрнең мәгънәсе сиңа бит Аллаһ байлык бирде, синең байлыгың бар. Телисең икән, син үзеңә хезмәтче алып, шушы утынны шушы хезмәтчегә ташталасың. Ни өчен син шушы гамәлне эшлисең? Ни өчен син үз иң башында шушы утынны күтәреп барасың дип кешеләр гаҗәпләнеп аңа сорау бирделәр. Кала бәлә, вәләкин арадту ан адфага бихил кибра. Шул вакытта Габдуллах ибн Сәлам әйтте, әйе диде, Аллаһ мине буннан азат итте, ләкин мин шушы гамәлем белән миндә булган тәкәбберлекне юк итәсем килде диде. Сәмигъту Расулуллахи Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям якул ла ядхулул джанната ман кана фи кальбихи мисқалу хаббати мин хардали мин кибр. Ха мин кибрин. Һәм шунда ул дәвам итте, чынлыкта мин Аллаһның илчесенең, Аллаһ илчесенең э, күңелендә бөртек кадәр тәкәбберлек булган кеше җәннәткә кермәячәк дигән сүзләрен ишеттем, дип әйтте. Шуңа күрә бу хәдистән э, тәкәбберлекнең нинди зур гөнаһ һәм нинди куркыныч гамәл булуын күрәбез. Без сезнең белән, әлхәмдүлилләһ, тәкәбберлек турында күп хәдисләр алдык. Һәм шуңа күрә моның турында тукталып, монда тукталып тормыйбыз. Ләкин күңелендә, күңелендә, ачар шул хәдисне, күңелендә хәтта бәләкәй генә тәкәбберлек булган кеше дә э, җәннәткә кермәячәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва шулай икенче бер хәдисендә әйтте: "Әл-кибрияу ридаи вал азамату изарати, фаман назагани вахидан минхума адхалатху Әдхәлтуху җәһәннәм. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи кудси хәдистә Аллаһның сүзләрен хәбәр итә. Аллаһ субхана тәгалә әйтте, тәкәбберлек ул минем э, э, ридам, ягъни өске киемем. Ва бөеклек ул минем изар, изар ул аскы кием, ягъни э, кендектән аста булган кием. Һәм кем дә кем шушы киемнәрнең берсен үзенә киергә теләсә, ягъни бу сүзләрнең мәгънәсе, кем дә кем тәкәббер булырга теләсә, я инде бөеклек хисен үзендә булдырасы килсә, мин бу кешене җәһәннәмгә кертермен инде Аллаһ субханаху ва тәгалә. Шуңа күрә тәкәбберлек ул бик куркыныч гамәл. Әгәр дә кеше үзендә шушы тәкәбберлекне тоя икән, әз генә булганын, бу гамәлдән тизрәк арынырга тиеш. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте, күңелендә бөртек хәтле тәкәбберлек булган кеше дә җәннәткә кермәячәк. Күп кеше уйлый, тәкәбберлек ул э, бар тик кешеләрдән үзеңне өстен тоту, борыныңны чөереп йөрү генә дип. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм икенче бер хәдисендә әйтте, әл-кибру батарул хакки. Вәл гамту наси. Тагын бер тапкыр. Әл кибру батарул хакки ва гамту наси. Чынлыкта тәкәбберлек ул хаклыкны инкар итү. Тәкәбберлек ул хаклыкны инкар итү һәм кешеләргә чирканып карау, ягъни кешеләрдән үзеңне өстен хис итү. Шуңа күрә бәлки бүген берәр кешенең, ягъни чөнки асылда тәкәбберлекнең җимешләре каян килә? Әгәр сиңа Аллаһ мал бирде икән, әгәр сиңа Аллаһ берәр дәрәҗә бирде икән, менә шуннан тәкәбберлек килергә мөмкин. Ләкин кай вакытта бер малы булмаган, берәр нинди хәерче, мискин кеше дә үзен тәкәббер э, үзен тәкәббер тотырга мөмкин. Һәм моның э, сәбәбе нидә? Хаклыкны кабул итмәү. Мәсәлән, син аңа җиткерәсең хаклыкны, ул аны кабул итми. Син аңа әйтәсең, Аллаһ әйтте, пәйгамбәребез әйтте дип, ул аны кабул итми. Әгәр бүген берәр э, килә монда. Тегендә бас. Бас тегендә. Син дәген. Син дәген. Әгәр бүген берәр кешегә, бер э, гади генә кешегә, бер гыйлемсез кешегә әйтсәк, менә кара әле, менә Аллаһның китабы дип, менә пәйгамбәребезнең хәдисләре дип, менә Аллаһның китабы, менә пәйгамбәребезнең хәдисләре. Аллаһ әйтте, атигуллаһ ва атигур расул. Аллаһ әйтте, Аллаһка буйсыныгыз һәм аның пәйгамбәренә буйсыныгыз. Аллаһ әйтте шулай Коръәндә, «Э, мә ютигир расул факат атауллаһ. Кем пәйгамбәребезгә Аллаһның илчесенә буйсына, димәк, ул Аллаһка буйсынды. Менә шушы аятларны аңа аңлатканнан соң, менә сиңа Коръән Аллаһның китабы, менә сиңа пәйгамбәребезнең хәдисләре. Шушы Коръән аятлары була торып, пәйгамбәребезнең хәдисләре була торып, шушы Аллаһның китабын һәм пәйгамбәребезнең хәдисләрен калдырып, ниндидер мәзхәбкә иярү, ниндидер имамнарның сүзләренә иярү дөрес буламы дип сорасаң, сиңа ниндидер гади кеше, хәтта садиктагы бала юк дип әйтәчәк. Нигә мин ниндидер кешенең сүзләренә иярергә тиеш, кайчан минем каршымда Аллаһның сүзләре һәм пәйгамбәребезнең сүзләре, сахих хәдисләре бар. Бу бит инде дурак кешегә дә аңлашыла. Шулаймы? Шуңа күрә сиңа бүген җиткерәләр Аллаһның хәдисләрен, Аллаһ э, Аллаһның аятларын, пәйгамбәребезнең хәдисләрен. Сиңа шушыны кабул итмәскә нәрсә комаучалый тәкәбберлектән кала? Тәбәк тәкәбберлектән кала моны кабул итмәскә сиңа нәрсә комаучаулый? Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, тәкәбберлек ул хаклыкны кабул итү, кабул итмәү, хаклыкны инкар итү. Шулай ук э, бу хәдистән күрәбез, кеше гел үзенең нәфсе белән көрәш көрәшергә тиеш. Әгәр син бүген үзеңнең күңелеңдә, үзеңнең нәфсеңдә ниндидер гөнаһ, Ниндидер кимчелек күрәсең икән, гафил булма моңа. Көрәш моның белән, көрәш моның белән. Тизрәк моннан арын. Чөнки шушы бәләкәй генә гафиллегең, шушы гөнаһың, йөрәгеңдә булган шушы э, гел дәвам итүче шушы гөнаһың, шушы кимчелекләрең сине юлдан, туры юлдан адашуга сәбәп булуы бар. Шуңа күрә аның белән көрәшергә кирәк. Нәфсең белән гел көрәшеп торырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте, э, иң яхшы җихад нәрсә диде? Иң яхшы җихад ул нәфсең белән көрәшү. Ул үз нәфсең белән көрәшү. Үз нәфсең белән көрәшү, ягъни Аллаһның гыйбадәтен башкаруда, Аллаһның әмерләренә буйсынуда һәм инде Аллаһ тыйган, Аллаһ тыйган нәрсәләрдән тыелуда. Баракаллаһу фикум. Дәвам итәбез.